Қора Малай КВН командасы. Қаршы алабыз. Салям, дуслар, салям, Агбарс, халярегес ничек у вас тут? Так, Денис, тоқта. Неге сен біздің шығышын кел башлайсың, а? Сен бит татар тілін білмейсің де. Да ваш татарский язык вообще очень сложный. Если ты не родился в Татарстане, ты его никогда не выучишь. Мин яратам, сине Татарстан. И чё, ты хочешь сказать, что он татарином родился? Ну, как хотите, так и начинайте. Яра егетлер, киттек! Қадірлі достар, Қора Малай КВН командасы сізге ең матур татар малайын тәқдим ете. Рахмет Бекзур. Тынычландыңыз ма? Башларға ярай ма? Башлайым. Рахмет, дуслар. Рахмет Бекзур залны Рахмет Бекзур залны минем белән таныштыру өчен. Без башлыйбыз безнең беренче миниатюра Парк Горькийда фонтаннарда булган хәл. We both know I'm not what you need. And I will always love you. You know, bitch, you can. You know, bitch, you can. You know, bitch, you can. And I'll be done. Менә дуслар, мин шикелле биергә теләсәгез икән, минем бию мәктәбенә язылыгыз. Без дәвам итәбез. Көрәшче дискотекка килде. Турам, кетсем ярый ма? Тукта, кил монда. You know, bitch, you can. You know, bitch, you can. You know, bitch, you can. And I'll be done. Кызлар. Сез минем белән, минем девяткада йөрергә телисезме? Юк, нигә сез көләсез? Зато җәяү түгел инде. Яра, алга таба. Менә беләсезме, бурын заманда малайлар 20 ел армиядә хезмәт иткәннәр иде. Менә хәзер карагыз, менә шундый малай армиядән кайтты. Хатын, каршы ал. Ирен армиядан кайтты. Кайда минем улым? Айдар, Айдар. Эти! Айдар? Ая, Әйдә киттек. кая? Муншаға әйдә киттек инде. Әйдә. You know, bitch, you can. You know, bitch, you can. And I'll be done. Рәхмәт дуслар. Қадірлі дуслар, дөньяда татарлар, мишәрләр, көрәшчән татарлар бар. Бәлки, безнең КВН командасы яңа татар телен
Açıp durdu. Şuvaş tatarları. Tukta, Кладос. Kladis ol Мишер. Қора Малай КВН командасы. Біздің команда яңа татар түрі Açtı. Lapşılarda, Рәхмәт, дуслар.